Hayırlı kez kadroluklar, vakit kulasan yazmışlar sılbırı. Hem bizim bugün stüdyada küpten kütüp alıngan konaklar, Birinci Respublika'da algan filmden icadi türkümü. Hem elbette İngtö'de bizim taptırın yolağı boyunca Gülsesek Devlet Baykıdı Salamatova tanıştırıp getirge teyiş. Bana oşı Gürkem şahıslarımdan üniyesin tab bugün oşı kişiler yıldı bizim stüdyaga. Nime hedi birleştirdi? Менің іргімді білдірілі режиссер, Республиканың Салаватилла фестиваліндегі дәулет премия лауреаты, менің ижадташ досым Болат Темірбайұлы Юсупов. Қаршымда Ғазиз Әлмұхаммәтовтың тұрмыш елін, ижадын, оның біті музыкаль әсәрдәрін үренген. Ғазиз Әлмұхаммәтов тұрағында бик матур китаптың авторы, сәнғат фәндәрі кандидаты Миләүшә Абрар кызы Идрисова. Һәм студияла тағыла бик зур қонақтардың бірі, ол Ғазиз Әлмұхаммәтовтың бүләһе, сәясәт фәндәре докторы Рүстәм Фәрит улы Латыпов. Bitti İngtö'de bir kutlayız hedi. Bana oşı dereceli bizim en yukarı nagrada Salavat Yolu hepsindeki devlet premiine layık buluğumdan. Hed bana hiç kez layık layıkım. Hem bana hedin alda baş yiyip ayağıra alkışlarga tıyış bizdir. Rahmet sizge. Hürmetli iптәштәр, театр үҙенең 17-нче сезонын бик уңышлы тамамланы. Шулай канлы Башкортостан халык мәгариф комиссарлыгының сәнгать бүлеге исеменнән һеҙҙе котларга рөхсәт итегеҙ. İhtibar yapacak, ihtibar! Keme yarışları ilan itiler! Kim de kim kemele yarışırga tiley, eydəgiz bunda! Nimene bütühere başlandı bana? Bulat Темірбаев, şey de Ну, тема людей, которые... Ну, я всегда задавался вопросом, что такое республика, почему она БАССР, кто ее основатели, кто является первой причиной вообще этого как бы общественного устройства, да, который был. Поэтому у меня всегда был вопрос, но вопрос касался людей прежде всего, потому что мы знаем историю, но меня касалось именно личностей, которые были в основе огромнейшего дела. И я давно изучал эту тематику и читал Газима Шафикова. Да, мы с ним общались по поводу постановки, об этом возможно, но... Когда это было? Это было еще в 94-х, 93-х годах, когда я еще был студентом. Но тогда это было сложно, технологически, технически сложно, финансово. И киностудия не была еще так широко, так сказать, она не работала в таком формате. Но меня всегда интересовали те люди, за которыми стоят большие дела. И в числе этих людей, конечно, Газиз Салихович Альмухаметов, который заложил основу, не только политическую основу, но и культурную основу, музыкальную основу. Поэтому в 2013 году я случайно зашел в Академию искусств, и меня позвала один из соавторов тоже сценария «Первая республика», Тусупан Дагиевна Бабичева, на постановку 10 июля и «День и век». И тогда для меня это было откровение, потому что авторы... Это была театральная постановка? Это была театральная студенческая постановка. Это был дипломный спектакль. Да, и Гульсек Саламатова и Тусупан Дагиевна, в общем-то, смогли вот в какой-то двухчасовой театральной студенческой постановке смогли найти форму, куда как бы они смогли всех основателей, всех как бы людей, которые были основателями республики нашей, как бы поставить. И тогда для меня это был знак, что нужно заниматься этим уже серьезно. Я предложил авторам пьесы написать сценарий. Я уже начал с 2013 года заниматься этим серьезно. И мы уже изучали каждую личность, начиная от Бабича, Заки Валиди, Газиза Салиховича Альмухаметов. То есть каждому герою у нас была написана одна серия. Но из-за отсутствия финансов мы все время откладывали нашу постановку. Первая серия была посвящена Бабичу, основателям, а вторая серия уже была посвящена строителям, те, кто создавал уже основы культурные, кто выливал формы в эти идеи, которые заложили Бабич и Валиди и его сподвижники. Поэтому для меня это очень
с одной стороны, ответственная работа, потому что это не просто придуманные герои, которые можно от себя лично сделать. Это ответственность перед историей, перед теми людьми, которые будут это смотреть, кино. Это ответственность перед родственниками, которые приходили на наши фильмы. Это для меня была очень важная и ответственная работа. Göstersek bana min hedin fidakarlıkka tan kalan istegende şul tükrem setirekli, tıngı, yağaplı, qatmarlı, meşakkatli hem nedir ki meldendir korkunuz tema. Bana niyesin tap uşu yöneliş edildi. Kızıkındırdı hem her neyse göret ettiği. Bana eriştiğimine başlanan bu bitinde arşivler, көп мәгълүмат топлар керек. Нисек менә ялды беренче адым. Эшләй башлаганда нисектер теге ниндәйдер хоралар туур, кыенлыктар булыр, тыюдар булыр дигән ой бөтенләй булмаганы башта. Корку булманы тәвәккәл иттегез. Керек дип ханадык. Һәм тотындык. Был минтәдә Таңспандагиевна миңа Ырымбур темаһын тәкъдим иткән. Ырымбурда эшләйек. Мәйтәм, уны өйрәнәһе бар. Әле уға вакыт бүләһе бар, өлгөрәбезме дигән һорау тудыла. Һәм бына тап дәрестә мин композиторлар сәнгать институтында башкорт теле укытам һәм композиторларга, буласак композиторларга башкорт теле укытып торган вакытта Газель Мөхәммәтов турында әйтеп киттем дә һәм уның 10 ел, 38 ел атылган һәм уның менә бергә Давыт Юлтай, Габдулла Мантай, Вәлиулла Муртазин, Мәкәрим Мәһдиев дип ханап киттем һәм шул списокның ни тиклем утын икәнне үдем шаккаттым да шул секундта ошо буласак диплом спектакльнең темаһы туды. Дәрестән саккастан Спандагиевнага шылдыраттым, әйтәм осрашайык, киске сәгать 6 бит осраштык, шунда ошо темага бит рәхәтләнеп ултырып һөйләштек, безнең күңелләр күтәрелеп китте һәм иртәгәһенә бит эште башланык. Ядып тордык, студентларга укып тордык, студентларга материалларны өстәп тордык. Шул вакытта ул параллель рәвештә сәхнәгә сыгып эшләнеп торды һәм бына эш шул тиклем кызу барды, эш шул тиклем матур барды. Һәм мин Таңспандагиевнага әйтәм, Таңспандагиевна бuna ошлайтып, диплом спектакльләре артабанда эшләргә. Әйдәгез, әйтәм, профессор Таңсулпан Бабичеваның иҗат мастерскойын асайык. Таңспандагиевна аптырап калды инде. Юк, аптырамагыз, әйтәм. Бuna бит студентларның ничек эшләгән, студентларның ул вакыттагы бuna күзгә күренеп үзгәрүләре һәм уларга шул теманың шул тиклем якын һәм уларның ошо яшьләренә карап үсеп киткәннәр без аңланык. Кемдер дәрескә һуңлап килү дигән әйбер дә юк. Киләләр, ултырабыз, эшләйбез, үзләре библиотекага баралар. Бына шундай кызу эш башланып алып китте. Һәм бuna уларның быга тиклем кызыксынуы бар иде, булар белләрне, таныйдылар. Димәк, булган. Истә ниндәйдер бер теге ойтка халып ибәрү, бул әдер бер рухи адык әзерләнелә сыгарды. Һәм бына ошо мәлдә студентлар улар иҗади процесслары белән шул хәтле бәхетлеләр инде. Һәм без үзебезнең беренче эшләгән эшкә Булат Тимербаевны сакырдык, ул килеп охшатты, караныла, охшаттыла, әйдәгез фильм эшләйек дип әйтте һәм БГУ менән БГПУ студентларына алып килеп студентлар каранылар иде һәм залдагы тынлык, залдагы теге тавыш тынһыз уйлану һәм ниндәйдер бер бәләкәй генә вакыт аралыгында бүтән кешеләрнең теге хыктап кына ничектер илап җибәрүләре ошо тоелды.
Исемесен генә эшләнгән спектакльләр дип әйтәһем килмәй, ләкин нисек кенә булһа ла, һәрберсе үз урынында матур булгандыр. Ләкин был спектакльдә ниндәйдер ысынлап та һаныш барлыкка килде, чөнки бына ошо осорга, ошол дәвергә бына нисек карарга кирәк икәнлеген без бөтәбез дә аңланык. Әлбәттә, минең өчен бул бына Әлмөхәмәтовка кагылышлы материаллар яңалык булманы, ләкин мин тәү тапкыр бына үз күзләремдән менән күргәндәй булдым. Зәйтүнә Бикбулатованы мәсәлән. Габдулла Амантайды. Уларның бына ошо Вәлиулла Мортазинды. Уларның яшәгән атмосфераһы, уларның дәвренең ни тиклем бына югары градуста булганлыгын үзем күргәндәй булдым. Әлбәттә, был исемнәр барыһына ла таныш, студентларга ла таныш ине ул, тамашачыларга ла таныш, ләкин бына үз күзләрем менән күрү, уларның тавышларын ишетү, чөнки һәрбер актерда без бит бына ысынлап та ул бына ошо кеше дип кабул иттек. Чөнки сценарий шул тиклем анык язылгайны. Документаль әсәрләргә таянып, документаль сыгынактарга таянып эшләнгәйне. Бына Газиз Әлмөхәмәтовның үзенең сүзләре, оның хатыны Мәсүрә Файзуллинаның үзенең кисерештәре, хатирәләре, бына ошо ысын документаль фактлар, улар сценарийга халынганда, шуның өчен улар ышандыра белде. Шуңа күрә лә мин бу спектакльдә ул әлбәттә аерым әсәр. Фильм икенче төрле әсәр. Ләкин фильмның башында бына ошо спектакль булгандыр дип уйлыйм. Беренче тапкыр күрһәтелде һәм ничә тапкыр күрһәтелә, ул бына тамашачыларда шул тиклем тетрәндереп үтте. Менә ошо вакыйганың тура килү ул 2013 ел ине бит. Без спектакль сыккас кына ошо 37 елның 10 июленә 75 ел үткәнен, теге хатта датага ла игътибар итмәгән бит. 75 ел икән. Ул ниндәйдер теге күктәрдән кушу буенча булдымы ул? Асмандан төшкән бер фарман кебек. Бына шулайрак булды һәм димәк без дөрес эшләйбез һәм артабан эшләргә кирәк дигән үдебез өчен карар кабул иттек һәм бына бәхеткә күрә безнең иҗади коллектив Дурайды ла Беренче республика фильмы тулды. Премьерага Башкортстан мәгарифен үстерүгә күп көч салган Гобәй Дәүләтшин, башкорт катын-кызларыннан беренче язучы Һәдия Дәүләтшина. Әйе, мин төшендем. Билдәле язучы һәм драматург Давыт Юлтай, Башкортстандың беренче халык йырчысы Газиз Әлмөхәмәтов килде. Улым, әкрем ул, минең усал дошман, минең өскә килгән ул. Тамаша залы халык менән шыгырым тулы иде. Яңынан Димитрийді күрәм. Тыңла. Хәзер үк юнәлт Мәскәүгә гаскәреңде. Кремльді тазар. Мәскәү тәхетенә ултыр. Халык артисты Вәлиулла Мортазинды, яшь актердар Зәйтүнә Бикбулатова менән Тимербулат Имашевтарның башкарган рольдәре нисә еллар үтһә лә онытырлык түгел. Шулай да бына мине кызыксындыра. Күпте күргән, күпте белгән, билдәле, танылган, илкис талантлы Булат Юсупов кино режиссеры бына ошо театр әсәре, театр студентларның эше нимә кызыксындырды, мавыктырды, арбаны. Һәм нисек ышандыгы бына унан килеп сыгып бер фильм дигән. Ну, театр и кино это всегда друг с другом, да. То есть мы вообще киношники из театра пришли. Все великие режиссеры экспериментировали в театре. Но я скажу так, что я со своей стороны рыл в эту тему, как крот все эти годы. У Сисек Саламатова. Еще с тех времен. У всех со своей стороны. Да. И все потихоньку. И где-то мы пересеклись, понимаете? Это вот для меня, на самом деле, это большое счастье, потому что мы же ведь не начинали, потому что мы хотели получить какие-то награды. Мы не начинали, потому что было объявлено столетие БАССР. Этих событий не было. Мы понимали, что мы ответственны перед теми людьми, благодаря которым мы вообще существуем. Вы знаете, в истории очень часто личности пропадают, на их место становятся другие люди, более, так скажем, распиаренные. И зачастую те люди, которые клали основу, очень часто забываются. И мне этот факт считается очень
как бы несправедливым. И среди таких людей как раз были те люди, которые в 1938 году были расстреляны. И я считаю, что для меня это было, с одной стороны, это искусство создать образы, но с другой стороны, вот была сложность во время показов, еще какая была сложность, потому что зритель, он же образы должен воспринимать. Обязательно. Но прежде чем воспринять образы, он должен понимать первооснову, он должен получать данные о тех людях, которые были реальные, чтобы посмотреть на Газиза Салиховича фотографии, изучить его в книгах, а потом только посмотреть образ в кино, потому что он же должен образ оценить. И поэтому вот наша команда, помимо того, что сняла кино, но мы сделали огромнейшее дело в информационной части, в продвижении. Да? То есть мы сделали такой проект, который сделал у нас Гульнара Ярулина, сделала, называется «Ожившие фотографии». То есть мы оживляли и реальные фотографии, делали фотографии артистов. То есть мы огромнейшую дали информацию людям про этих людей. И они, посмотрев это в интернете, увидев передачи, только после этого были готовы смотреть кино. Кино это было очень сложно, потому что все должны были знать первооснову. И мы дали очень много информации об этих людях. И я очень хочу спасибо сказать и Министерству культуры, и телевидению, потому что в этой части мы все вместе делали одно дело. Образ керек, образ. Мин бисәгә юл бирегез ирдәр корына. Кыскырып һөйләй алмаһам да, үкһәләм бөтә тавышка. Ни өченме? Сөнки сәбәпләре. Аңламай. Нимә теләгәнеңде аңламай. Максатыңды тотмайһың. Лауренция мәсхәрәләнгән испан кызы. Башкорт катын кызларынан айрыла. Темперамент кирәк. Темперамент. Нимә булды? Ул мине актрисага һанамай, бөтә халык алдында кәмһетә. Ә мин тырышам. Юләркәй, режиссер минең менән шулай эшләһәм, мин бик шат булыр инем. Зәйтүнә, һин булдырасаҡһың, йә? Йә. Я, конечно, человек от кино далекий, сразу скажу. Так же, как и от музыки. Ну, так что, как взгляд дилетанта, скажем, мне, конечно, фильм смотреть было тяжело, сразу скажу, потому что, ну, я думаю, что большинство вашей аудитории булатцев, ну, это воспринимает как историю, некие далекие легенды, значит, об основателях. А я воспринимаю это как историю семьи, понимаете, и все эти люди, которых вы там, главные герои, которых вы там изображали, это же все были друзья, все друг друга хорошо знали, и я вспоминаю эти предания семейные, да, которые вот с детства я слышал, и все это, понимаете, мне тяжело, честно скажу, смотреть, вот, но, тем не менее, я очень внимательно до конца досмотрел, значит, потом, что мне очень понравилось. Все-таки, да, как бы я и Бабича смотрел внимательно, значит, и Булат, и, разумеется, Первую Республику. Мне вот в Первой Республике что понравилось, что вот все-таки вот вы именно показали какие-то, знаете, полутона. То есть, что нет однозначного черного, однозначно белого, что нет стороны там добра, чистого, стороны зла. В каком плане? Когда, ну я вот просто скажу для примера, когда у Льва Николаевича Гумилева, это сын, ну, Ахматовой Николай Гумилев, значит, известнейший русский историк, да, он дважды сидел в лагерях, ведь, да, и когда его спросили уже в перестройку, ну вот у вас когда там это, обиды-то нет, вот на государство, там на... Он говорит, вы знаете, нет, говорит. Меня, говорит, по крайней мере, второй раз, говорит, посадило, говорит, не государство, а посадили, говорит, коллеги по кафедре. Вот. И причем они требовали, говорит, моего расстрела, говорит, но НКВД там и суд вынес мне только 10 лет каторги, говорит, поэтому, как вот сказать. И здесь вот очень хорошо вы показали, что вот, понимаете, что, да, конечно, но вот эта вот сцена в театре, да, когда...
режиссера там, и писателя Даут Юлтыя, да, которые всех взрастили, вот, собрали всю труппу, там шельмуют, то есть когда они попали в беду и, в общем-то, требуют самые суровые, так сказать, кары. И уже там идет дележ там, их квартир, имущества. Еще, причем даже еще решение суда нет, а уже там... Вот и все это, кстати говоря, это очень правдиво, очень... Что не так, что, как вот иногда рисуют, что, вот знаете, сидел там один гадкий Сталин, который там отправлял там людей на смерть, там, так сказать, это все, никто не хотел. А, в общем-то, этим пользовались, и кому-то нужна была должность, кому-то нужна была квартира. Вот. И вы это очень, Булат, замечательно показали. Мне понравилось, по крайней мере, понравилось, да. И вообще вот этот фон, вы хорошо очень изобразили дух эпохи. Ну, тоже я обсуждал... Очень важен дух да, эпохи. Дух эпохи, да. Я обсуждал тоже, ну, с коллегами, со знакомыми. Значит, мне как бы говорили, что, знаете, ну, все-таки там, как мне говорят, не показали там вот там какие-то великие стройки, там экономику. Но, в общем-то, фокус-то фильма был на другом. Вы показали один аспект, культурную революцию. Вот именно мощнейшую. Был бюджет 900 миллионов, возможно было бы, да, ведь было? Да, нет, все правильно, я считаю, все правильно. Ведь фильм не может один фильм охватить все. Здесь фокус был именно культурной революции. Вы блестяще показали дух величайшей культурной революции. Бүгін кес ойнайбыз. Кино, драматургия бүтін екінші жанр бетінде. Бана кино сценарий язу. Немеге таяндығыз, немені негетіп алдығыз, һәм несек бана оны тұрмышқа ашырдығыз? Бына бұл туралы һөйләшкәндә Әйе. мин бер бәләкәй генә сердә асып китәмен. Безнең команда башлыса Таңсыпан Дагиевна, Булат Тимербаевич, мин сөйләп торабыз бит инде. Без бөтәбез бер якка карасак та, безнең һәрберебезнең үзенең генә аерым бер теге тарткан юлы бар. Мин мәсәлән үземдә барыбер ике фильмга сценарий язган кеше дип һанаһам, мин барыбер үземдә фән кеше дип тәфсиратта һанаем. Шулай буласак дип өметтә итәм. Бына әлбәттә фактлар йыела һәм мин фәнни күзлектән карайм бит. Гыйльми күзлектән карайм. Мәсәлән, монда теге темасыларга тиеш, уның актуальлыгы билдәләнергә тиеш, төп фикер әйтелергә тиеш дип барам бит инде. Һәм бына ошо әйберләр фильмда күрһәтелһен дип Булат Тимербаевичты итерәм бит. Бына ошо төшүп калмаһын, бул төшүп калмаһын, булайтын. Һәркем үзенекен әйтә бит инде. Но Булат Тимербаевич шул хәтлем теге бөтәбездә уга ярдәм итәбез. Һәм уны шундай авыр хәлгә лә куябыз дип уйлайм мин гел. Чөнки ул теге тыңлай безне, ул кабул итә һәм ул гомумән фильмның авторы буларак уга бит ошо рамкаларга индерергә кирәк. Ул дүйм картинаны күрә. Ул картиналарга без килеп кысылабыз бит инде. Үзебезнең әйтергә теләгән фикеребезне әйтерәбез дип, үтергә тиеш тема үтһен дип. Бына шул яктан ул шул тиклем талантлы кеше һәм мин уйлайм, бына безнең уңышыбызга язган режиссер ул. Башка булай итеп фильм эшләүче режиссер осрармы, юкмы, бүгенге көндә ул ундайлар юк дип мин кыйда әйтә алам һәм бына ошо моменттар өчен ошоларны кабул итеп һәм үзенең бүтә булган мөмкинчелекләрен, талантын халып бик уста
фильм сығара білген Владимир Башқа әлбетте зур рахмет. Һәм менә мин вакыт үтә килә, уның ниндәй авыр осрактарда булып, һәм ошо авыр осрактардан бер шедевр алып сыкканын аңлайып, мин елдар үтә килә тагылап күбрәк баглаясакмын Владимир Ильич. Һәр нимә сагыштырды таңда бит. Һәм хакыйкать мотлак бәхәстә тугышлай бит. Айрылса иҗади бәхәс. Безнең бәхәс тә юк ул. Теге ошулай булган, булай булган, булган. Ай, еңел булмагандыр Булат Тимербай улында әйдәгез. Еңел булманы. Честно, Киноязы, кинодраматургия. Не очень приятно здесь так столько добрых слов сказано, что... Заслужили. Редкость так бывает, что меня... Спасибо большое. Я хочу сказать следующее, что режиссер просто формой занимается. Если очень много содержания, то мне очень важно найти форму. И я понимал, что такое кино, наверное, раз в 100 лет снимается, и больше не будет шанса. Хотя, если материал тех лет, можно снимать там очень много картин, очень много режиссеров может там найти себя и такое количество характеров. Да. Но нужно было как бы найти такую форму, в которой бы, с одной стороны, мы смогли сохранить как бы содержание и не выплеснуть то, что очень важно. Потому что мы очень много спорили, очень много было понимания, что эта картина нужна и внутреннему зрителю. Я понимал, что я как кинематографист любой пытаюсь найти киноязык, пытаюсь соревноваться с какими-то формой, да, именно то, что уже принято в мире. Но я понимал, что это кино все-таки должно прежде быть для нашего зрителя, для республиканского. Как ни странно, он получил внимание все-таки и в других регионах. Почему? Потому что история, в принципе, похожая. Вот я показывал фильм «Чебоксарах», там у них тоже примерно создание республики. Такие же, в Татарстане, такие же. И, в общем-то, все смотрели эту картину и понимали, что в какой-то степени это отражает их историю. Просто на другом языке, в других объектах. Но, тем не менее, это, в общем-то, история наша. История-то оказалось, что она общая. Поэтому я здесь благодарен, то, что мне удалось каким-то... Хотя я мог бы 3 дня рассказывать, что мне не удалось. Потому что я вижу минусов очень много. Вот. Тем не менее, я рад, что картина эмоционально, она попала. И, безусловно, актеры молодцы, потому что они смогли, ну, как бы... Вы знаете, невозможно копию создать. Вот мы вот разговаривали о том, что есть картина, к примеру, Высоцкий «Спасибо, что живой», да, там просто копию сделали, и вот похожий герой играл... Немного страшновато. Да, немного страшно. Но искусство это все-таки искусственное произведение, то есть искусственное, то, что создано из нами вот заново. И поэтому в этой части актеры смогли, в общем-то, через себя пронести. Әйткәндә һез нисә ел кияүдәһегез? 7. Мин аңлайым, әлбәттә, ул бит һеҙҙең уҡытыусығыҙ, шулай бит? Әйе, Мәкәрим ағай минең уҡытыусым ине. Нисә балағыҙ бар? 1. Улым Лир, 6 йәштә. Лир. Улығыҙҙың киләсәген уйлағыҙ. Һеҙгә беҙҙең менән хеҙмәттәшлек итергә кәрәк. Иң беренсе ирегеҙҙән баш тартығыҙ. Тейеш. Бөгөн, хәҙер. Ул Төркия, Япония, Германияның шпионы булыуын таныны. Уны атасаҡтар. Уға ҡотолоу юлы юҡ. Һин уның менән бата алмайһың. Улың хаҡында уйла. Халҡыма нимә эшләй алам мин тигән өмөттәр менән, шундай ниәттәр менән йәшәгәндәр улар. Һәм ысын мәғәнәһендә пассионарийҙар, сөнки улар үҙҙәре өсөн йәшәмәгән улар. Шулай бит. Бына иҫ киткес, бына Рөстәм Фәридович иҫкә төшөргән Лев Гумилевты, мин Николай Гумилевты иҫкә төшөрәһем килә, сөнки Николай Гумилев әйтеүенсә, ондай кешеләр бына тарихтың ниндәйҙер бер бөгөлөндә улар бына шундай бер взрыв була. Һәм бер быуын шундай кешеләр, улар бер-береһенә оҡшаш.
һәм улар үз халкы өчен ниндәйдер зур идеялар өчен үз гомерләрен дә ялламый. Һәм бuna шул буынның бик сагу бер вәкиле дип әйтер идем мин. Мөгаен ул гына түгел. Бунда атап итәргә мөмкин булыр иде, әмма моны Гөлсәсәр тезеп алып китһәң, бунда Зәки Валидилла, бунда Шәйхзада Бабич, бунда театралдар, бунда язучылар, Дауыт Юлтыйдар. Бuna уларның буыны бер яктан шул тиклем бәхетле кешеләр. Улар үз эштәре менән, үз идеяларынан янып, шуннан бәхет табып, шуннан көч алып, илһамлы тормыш юлы үткән кешеләр. Уларның гомерләре кыска булган, ләкин минеңсә улар бик бәхетле кешеләр. Фаҗига тормышлары әлбәттә фаҗигале бит уларның, ләкин хатта ана шул үлемнәре менән дә бит улар үзләренең буна исемнәрен генә калдырмаган, эшләрен калдырган. Үҙемдәле эшләрен калдырган. Шул тиклем матур әйтте буны. Улар ошо яшәүдәре менән һәм гомерләренең китүләренә улар риза булып яшәгәннәр. Бүгенге тапшыру менән файдаланып, мин беренче республика фильмының иҗат төркеменә тагы бер тапкыр буна һеҙгә Гөлсәсәк, Булат һеҙгә шул тиклем үземнең рәхмәтемде әйтәһем килә. Тагы бер тапкыр буна кат-кат һеҙгә истән генә лә инде Худайга рәхмәт укыйм, буна шул тиклем дә шундай кешеләребез бар әле дип. Ярый әле шундай темаларды күтәрерлек һәм шундай авыр эшләрне аткарырлык иҗатчыларыбыз бар дип куанам. Хайран калаһың, шулай бит? Хайран калаһың да, аптырайһың да, гаҗәпләнәһең дә, куанаһың буна. Бuna һеҙҙең фильмда 6 төп герой, 6 яҙмыш, 6 фажиға. Ни өсөн 6 аны? Ни өсөн бына ошо шәхестәр? Бunda әдәбият өлкәһе, сәнгать өлкәһе, Милли мәдәният институты, театр, музыка, бына ошо нәйләр һәм гомумән уларҙы иң төп сәбәп әлбиттә 38 елның 10 июль төне берләштереп тора. Бул ысынлап та якшәмбе, менә канлы якшәмбе дигән төшенсә Россия тарихында бар бит инде. Бuna нисек килеп сыҡты? Башҡортостандың яҙмышында ла канлы якшәмбе дигән фажиғәле төшенсә бар икән. 38 елның 10 июль якшәмбегә тура килә. Без буны үҙебеҙ белеп шаҡҡаттык. Бер кем дә бер ҡасан да бултырала уйлағаны юҡ, ә ул ысынлап та шулай һәм бына 33 кеше. 44 кеше. 44 кеше. Иң яшенә, бездә тулайым списогы бар, иң яшенә 31 яш. Иң олоһы, бына иң ололарынан һанала Вәлиулла Мортазин. Иң олоһы инде 1785 елда туган Вәлиулла Мортазин. Вәлиулла Мортазинды бына шул уның һуңғы көндәрен күргән бер кеше яҙа бит инде, уны танырлык түгел ине ди. Шул хәтлем дөнья һелкетеп баҫып йөрөгән Вәлиулла Мортазинда бер ҡарт бабай. Бына мин Дауыт Юлтыйҙың ғаиләһе миңә уның үләренән атыларынан алдындағы фотоһын күрһәтте. Бөтөнләй Дауыт Юлтыйҙы танырлык түгел ул инде. Бына башҡорттың аҫыл заттары 44 кеше һәм бына ниндәй фажиғәгә осрайҙар. Ул беҙҙең милләтебеҙҙең фажиғаһы. Не оборачивайся. Следуем за мной. Стоять! Лицом к стене. Юлтыев Давыт, на выход. К стене. Пошли. Продолжить движение. Иң аҡыллы, иң аҫыл
Әлбәттә башка республикаларда ошондай вакыйгалар бардыр. Менә Владимир Ильич әйтте бит, ул сынапта безнең күп милләтләрнең язмышы, ул уртак язмышы. Әмма ләкин менә без бүген ошо теманы кузгаттык һәм ул турында һөйләшәбез. Фильмдар сыга, китаптар басыла икән. Мин шул хәтлем шатмын һәм ошо фильмга сыганак биргән һәркемгә, Миләүшә Абраровна, һезгә, мин үземнең курсташым Гөлнур Каскыновага зур рәхмәтемне җиткердем. Ул шул тиклем Һәдия Дәүләтшина турында искиткеч матур китап сыгарды. Менә бер мәкләп, һәр фотолагы кешеләрнең исеме, ул кешеләрнең язмышы, һәр мәкаләне язучы кешеләрнең ул менә уның без материалын фильмга рәхәтләнеп файдаландык. Уның китабына ингән һүзләрне без диалогтарда кулландык, фотоларда файдаландык, охшашлыктар эзләнек, таптык, куйдык. Менә ул минең курсташым Гөлнур Нурман Каскынова, ул бит шулай ук менә ошо фильмга үзенең хәтсез өлешен индереп, бер калаһында матур итеп студентлар укытып йөргән талантлы галимә. Фильмга гына түгел, гомумән безнең рухи дөньябызга менә ошо исемне яңадан кайтару. Шулай бит ул? Зур хезмәт. Агыдыл кейдең ай буенда, ак карсыга бугай кагынган. Беребез генә унда, беребез бында. Мин булырмын һине хагынган. Бигрәк буйык шигырь. Дәүли, нигә һин һуңга арала миңа бер ни дә һөйләмәйһең? Мин ниҙәр булганын белгем килә. Бер нәмә лә булманы. Барала һәйбәт. Төне буе культурный революция журналының яңа һанын әзерләнек. Үҙең ни хәлдә? Барыһы ла яҡшы. Мине район советына депутат итеп һайланылар. Бик шәп. Димәк, хәҙер уҡыуҙан һуң булған ваҡытыңды тулыһынса йәмәғәт эшенә бағышлаясаҡһың. Тик ижадты ташлама. Менә был фильмда катнаша бит инде бөтә театрдан иң талантлы актерҙар, төп ролдәргә уларҙы менә билдәләү, тәғәйенләү нисек булды? Нимәгә иғтибар йүнәттегеҙ, Булат? Нисек һайлап алдығыҙ? Ну, вообще, на самом деле, если Бабич это был один герой, я через него рассказывал историю, то здесь много героев, и как бы главный герой была республика. То есть то, к чему они стремились, что они хотели создать. Поэтому нужно было каким-то образом через них, как бы, да, с одной стороны главный герой, с другой стороны мы через них развивали какую-то их главную идею. Поэтому очень было важно, чтобы они понимали, как бы скажем, осознавали себя прежде всего, что они делают. Потому что не просто сделать похожесть, да, или не просто быть, сказать, актер чем так называем, да, но на самом деле многие понимали, что они как скажем, прикасаются к особому формату, то есть где очень нужно быть осторожными, очень внимательными, и очень многие работали с материалом. Прям читали дневники, изучали как бы историю, взаимоотношения. Мы к этому большую роль приводили. И работали очень искренне, потому что понимали, что это не просто рядовая роль, с этой ролью будет связана дальнейшая их жизнь. Поэтому это было очень интересно. И я вот хотел бы к дискурсу, который, да, вот продолжить вот о роли искусства. Мы говорим, что это люди искусства, люди культуры. У нас сегодня культура, к сожалению, очень часто это больше развлечение, это больше, ну, такой, значит, такой, порой, у меня такое ощущение, что какой-то балаган просто превращается. Модная тусовка. Модная тусовка, понимаете? Эти люди, на самом деле, не просто, это люди, которые были высокоцивилизованные, эти люди, которые вобрали в себя историю, знания фольклора, современные академические знания, которые действительно создали продвижение, да, то есть модернизировали национальную культуру. Это особое качество, это не просто люди, которые пытаются, как скажем, на этом делать только лишь себе какую-то славу. Это те люди, которые... И вы знаете, искусство на самом деле, искусство, чем они занимаются, оно воздействует на эмоции. Если наука воздействует на ум, там, да, там, то это на эмоции. Они работали напрямую к людям. То есть они понимали, чтобы доносить до людей эмоциональную вещь, им нужно было
рисовать картины, создавать спектакли. Это были очень важные люди в то время в этой стране. Поверьте, это были на уровне серьезных людей. Это люди понимали, что они несут в себе очень важную миссию. И поэтому к ним был очень серьезный взгляд и отношения. И мы знаем, что Иманский, да, один из первых, Муртазин Иманский, один из первых министров культуры, да, фактически. Да, то есть он два поста, да, он и был директором театра, и главный режиссер. Человек, который создавал, как бы скажем, идеологию даже того времени. Это были действительно люди, которые, топы такие, да, лидеры мнений были. Поэтому это и было не просто вот те, которые учили, там, играли музыку, это создавали работали над массами. Это действительно были, великаны такие, вот для меня. Поэтому роль культуры тогда очень серьезно ставилась как инструмента общественных культурных преобразований, понимаете? Это не просто, поиски, артхаус какой-то, это был четкое понимание, что через культуру создавались социальные, происходили изменения, происходили общественные изменения, происходили образовательные процессы. Мы же понимаем, что те первые театральные выездные мероприятия, которые делал Башдрамтеатр, это же не просто были театральные постановки, это было образование, это была медицина. И мы сегодня, мне кажется, культура все-таки должна посмотреть тоже на важность своей роли вообще в сегодняшнем мироустройстве. Если мы потеряем свое лицо, если мы потеряем свою уникальность, вот просто как народы, как российский народ, то на самом деле мы просто стеремся вот в этих каких-то простых, понятных стандартах. И мне кажется, они тогда занимались созданием своего какой-то особенности, да, искали свое лицо в культуре. И сегодня, мне кажется, тоже стоит перед нами такая важная перед культурой сохранить свое лицо, свою историю, свою уникальность. И когда мы говорим об открытии музея и театру, дать имя Башкирскому театру Гази Аль-Мухаммедова, мы говорим, в принципе, о логике. Если будет все логично, значит, будет развитие. Там, где нету логики, там нет развития. Поэтому мы просто говорим, что если человек создал, был причиной в этом во всем, нужно его в этой части зафиксировать и сказать, вот был этот человек, который создал основу этого всего, а потом развивалось дальнейшее. Если мы хотим развиваться дальше, рвануть дальше, нам нужно думать про вчерашнее и про настоящее. 31 елдың яйында Қазандан Башқұртстанның бірінші халық ярсығы Ғазиз Әл-Мұхаммедов қайтып келді. Ул Казанда үзенең иң зур хыялын тормышка ашырды. Василий Виноградов һәм Солтан Габаши менән берлектә 2 милли опера иҗат итте. 17 елда кулына корал тотып башкорт илен төзешкән Ғазиз Әл-Мұхаммедов тауган еренә кайтты ла республикала опера театрын төзү эшенә тотынды. Әхмәтов Хусейн. Бына фильмда бик күп сәхнәләр, һәм алар ялкытмай, һәм бына хәзер битендә шундый термин бар, локация. Бына һәр фильмда шул тиклем әйтте бит кунак, дух времени, бына дәвр хәзәтләре, осыр стилистика акланган. Бына багансы күргәштегез. Во-первых, бик күп сәхнәләрдә йөдән артык сәхнә шикелле. Это вообще на самом деле очень сложно, потому что этих поездов нету. Мы это делаем компьютерной графикой. Мы на самом деле фильм я снял вообще от подготовки до завершения за 4 месяца. А компьютерную графику мы делали 9 месяцев. То есть это была очень технологически сложная работа. Поэтому таких улиц нету уже. Поэтому приходилось строить декорации. А бюджет очень маленький, это 9 миллионов рублей. Для исторического кино, в котором там 30 лет, начиная это почти. Поэтому мы все были в таких, как скажем, стесненных обстоятельствах, потому что артисты, у них отпускной период. У нас же нет таких киноактеров, которые просто от фильма к фильму живут. У нас все артисты при театрах, поэтому надо было попасть в такое отпускное окно их летнее. Поэтому мы, конечно, были в стесненных обстоятельствах, но тем не менее, как бы скажем, других обстоятельств и не могло быть. Поэтому фильмы вообще легко не делаются. Поэтому мы старались сделать кино, вы знаете, чтобы это было визуально, чтобы это не было
единственное место действия только, мы старались, чтобы это было показать объемность республики, деревня должна быть, театры должны быть. Поэтому мы очень много уделяли внимания, может быть, даже не очень это выгодно, когда делаешь реалистичное кино. Реалистичное кино – это всегда сверхзатраты, да, можно просто там фантазии делать на тему Первой Республики, да, тогда можно любую декорацию, любую компьютерную графику, но тут, конечно, мы очень, как скажем, была очень большая работа, даже вот, знаете, Советская площадь, да, вот мы смотрели Советская площадь, начинается картина, это 30, там, по-моему, там, 5-й год, там, да, еще не было никаких там вот этих Советской площади, этих зданий, это были деревянные дома по Советской площади. Мы рисовали второй план, потому что понимали, что нам нужно вырезать там фон, и вот только на этот план там уходили месяца. А когда уже Касим Азнабай возвращался в Уфу, это уже был 50 как? Да, или 56-й год, и тогда уже только строили вот это здание Башнефтьевское, где сейчас часы. Я сказал своим компьютерным графикам, стройте так, что наполовину построено, потому что это лето, а в 56-м году впервые там встречал Новый год, там, и часы звонили. Поэтому вот такие мелочи мне приходилось... мы копались порой в тех вещах, в которых зритель даже, на самом деле, ну, даже и не знает. Но мы вот в такой степени народ, что пытаемся во всем соответствии, чтобы было действительность. Поэтому была интересная работа и очень тяжелая, конечно. Но мы очень рады, что сделали. Да, күмәк сәхнәләргә халыктар килә бит. Массовка килә бит инде. Улар киенешеп киләләр. Балалар нитәкләп киләләр. Балаларын да шул вакытта күлдәкләрне кийдереп, сәсләрен матур итеп киләләр бит инде. Үзләре бuna нидәргә карайлар да, фотоларга карап, һәм теге яда башлайлар инде. Һездә күмәк сәхнәләргә кешеләр кирәкме? Бит киләбез. Мәсәлән, без 5 кеше киләбез, 10 кеше киләбез һәм бuna бу яктан кытлык булманы. Һәм килүеңә теге съемка башланыр алдынан килүеңә әдер беренче тапкыр күргән кешеләр торалар бит. Һәм алар шул тиклем теге зур вакыйга көтеп торалар. Бuna шул исәптән зур рәхмәт әйтергә кирәк бит Башкортстан халкына әлбәттә. Сынатта был рухи һәйкәл был фильм безнең халыкка, безнең милләткә. Ул ниндәйдер бер вакыйга булды. Менә хәтта ул фильмда катнашмаган кешеләр дә без беренче республика фильмы төшерелгән мәлдә исләйбез. Менә шул вакытта шуны нидә күреп калгайнык, бу вакытта буны күреп калгайнык. Бик күптәр исләй инде әлбәттә теге без урамда яттык инде ике тапкыр күреп. Буны ла исләйдәр. Менә нимә бара ул дип килеп киткән, карап киткән кешеләр дә булдылар. Һәм бына ул теге артистлар бөтәһелә әйтәләр, тамашачылар да әйтә, белгечләр дә әйтә, төпреле башкаручылар да, гомумән бөтәһелә кыяфәтләре, булмыштары менә шул тиклем үзләренә охшагандар дип. Унда катнашкан бына шул бәләкәй балалар, артистлар бит менә гаиләләре менән бәләкәй балалар менән дә катнашты. Иң бәләкәй балага 2 яшьтә 7 ай инде бит инде. Иң мөһиме безнең актерлар уйнаганнар шул тиклем табигый итеп. Алар яшәнделәр. Театр шаблоны юкка сыккан. Табын һуңында Любовский башкорттың моңы үзенчә. Шагыйрьләргә хас, батырларга хас моң дип әйткәйне. Газиз агай, бездә башкортта 3 ул тауга, береһе йырсы, икенчесе шагыйрь, өченчесе батыр була тине. Береһе йырсы, береһе шагыйрь, береһе батыр тине. Фильмді мына кіріп отырғандан алып, адағына тиклем мына бір тынала қараным әбет. И шул тиклем шаңқып кіліп сықтым. Онда бүтәһелә болды. Көз яштәрі болды. Онда көліп тә, илап та, шундағы вақиғалардың ісіне иніп кетіп, адақтан фильмдан қайтып кеткәсті бір несе күн мына шул шауқымда яшәнем мен. Күңел хақтай, яралар төзелмешләй бит бар. Кеткәс, оны һүзләр менән генә лә аңлату мөмкин түгел. Фильм караганда мин уларның арасында яшәдем. Шуңа күрә искиткес. Искиткес тәфсиратлар и бuna ошо ижади командага мин дагыла шуны гына әйткем килә. Тукталып калмаһындар ине. Тагыла матур фильмдар туган ине. Безнең Башкортстаныбыз шуга лайыклы бит. Бездә шул тиклем байлыктар күп. Менә бездә һәрбер шәхес ул безнең байлык, ул безнең хазина.
Бына ошо фильмдың геройдарының һәр береһе айрым фильмга лайык. Һәм спектакль эшләгәндән һуң был фикер яңгырагайны ла бит әле. Күп сериялы фильм булырга тиешлек. Һәм һәр бер серияһы уның һәр бер айрым шәхескә арналарга тиешлек. Шуны көтеп йөри башлагайны мин. Бәлки булыр әле. Буласак Алла бер, буласак. Әйтәгез шулай дип теләйек күмәкләп. Теләйбез. Һәм иң мөһиме менә был фильм беркемдә бер тараф калдырмай, уның прокат язмышы бәхетле дип уйлыйм. Нистәгәндә Мәскәүдәге, Питердагы яшьтәр илап карайлар, хактап карайлар, һәм менә үзләренең башкорт булуына горурланалар. Һәм әлбәттә Булатка рәхмәт, менә Гөлсәккә рәхмәт. Һәм менә мин тагын да бүген бер шәхесте, бер кешене төшереп китәм килә. Ул Башкортстанның халык шагыйре Тимербай Тимер Юсупов, Булаттың атагы. Ул мөгаен да шул тиклем кыланыр ине. Нистәгәндә был да уның хыялы ине, уның теләге ине. Һәм әлбәттә һезнең тугандар, ваши родные родственники тоже, наверное, благодарны, гордятся памятью и бесконечно благодарны этому режиссеру. Һәм менә бүгенге тапшыруды тәмам килә. Тимер Юсуповтың Башкортстан халык шагыйре ул режиссер булып ясап каралган шигырьдән өзек менә мөмкинме? Менә нинди мәгънәле шигырь. Һин бер генә йылы һүз әйт, балакаем, мине юат. Мәңгелектең агасыннан куйлырга тора буат. Бу бит инде иске буат, минең буат. Балакаем, мине юат. Мин китермен, һин калырһың. Заманында улым булат. Мәңгелектең агасында бөреләнә һинең буат, һинең буат. Менә искиткес шәп шигырь һәм ошо фильм миңа калга менә буындарга тоташтыра, буаттарды буаттарга бәйләй. Бұл Фатиха. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хәтер мәңгелек шуны онытмайык.